أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم جماعات біздің кеше Қазан Милли Мәдени өзегінде мәгълүмат қырында ислам исемлі секция ішін алып барған еді һәм әйтергә кирәк, ол секция делегатлар арасында зор қызықсыну уятты, чөнки залда эшне башлаган вакытта 200-ге хәтле халык утыра иде. Күпчелек делегатлар регионнарда Татарстан яңа гасыр телеканалының дини тапшыруларының вакыты уңайсыз булуын ассызыклады. Безнең секцияда Татарстан яңа гасыр җитәкче урынбасары Миләүшә Ләбиб кызы Айтугановның булуы бездә инде менә бу мәсьәлә уңай хәл ителер дигән өмет уятты. Мәгълүмати кырында төп проблемаларга килгәндә алар түбәндәге татар телле мусульман ресурсларын барлау, мусульман сайтларында татар факторын көчәйтү, дини нәзарәтләрнең информацион ресурсларын булдыру мәсьәләсе һәм иң аянычлысы бәлки шунысы мусульман сайтлары арасындагы көрәш. Мин әйтер идем, көрәш кенә түгел, ул хәтта дошманлашу дип тә бәяләнергә бик лаек. Мөхтәрәм җәмәгать, быел үзенчәлекле ел, чөнки менә август айында безнең инде татар-башкорт дөньясындагы бердәм дини нәзарәт дезинтеграцияләүгә 20 ел тула. Башта менә бу дезинтеграция булганнан соң сез хәтерлисез, бөтенебез хәтерлибез, үзара дошманлашу субъектив, шәхси плоскостьта барган иде, ул характер инде аерым шәхесләр арасында хурлашу, түбәнсетү аркылы күзәтелгән иде. Аннары исә менә бу дошманлык ниндидер идеологик нигезләре чалымнары күренде, вахаби һәм башка агымнар күренде. Кызганыч, ул сүз ярлыклар жупил кебегендә дә кулланылды. Кешене нахакка гаепләргә, түбәнсетергә һәм башка. Ну, агымнарның ниндидер объектив bir platformасы бар. Ул агымнар реально бар бит инде ул арабызда. Хәзерге вакытта, менә шундый елларда, альхамдулилlah дип әйтәбез, шул җәһәттәге дошманлык кискен булудан туктый башлады минемчә. Тынычлана башлаган идек. Ләкин гаҗәпкә каршы, менә карагыз, хәзер алдыбызда, менә бу соңгы ел үткән форумнан булган мөддәттә яңа этап чалымлана. Хәзер яңа ярлыклар, уйлаучылар күренә башлады. Жупиллар уже әзер кесәләрендә, алар чыгарып менә кыйнарга әзер булып торалар. Ул биредә дә ишетелде инде. Менә мин сез дә ишеттегез, мин дә ишеттем. Кадимче, җәдидче сүзләре хәзер чыкты. Алар да гаепләү, кыйнау инструменты буларак яңгырый. Шулай бит инде. Бит аның гомумән нигезе юк. Ну, нинди син, мин нинди җәдидче, кадимче, сез уйлашыйк демәгә. Менә ул вахаби ярлыгы кебек дөрләмәсен вакытта, менә бу әле бүрләнеп килгән вакытта, минемчә бөтенебезгә менә бу очрашудан файдаланып, акыллы фикергә килергә, андый бүрләнеп килергән яңа ярлыклар куюны булдырмаска. Әлбәттә, арабызда дини нәзарәтләр күп. Хәзрәтләребез күп, менә биредә дә 1000 кеше булып без килдек. Урын, дәрәҗә өчен конкуренция булу табигый. Ул бөтен кешелек җәмгыятьләрдә конкуренция бар һәм булачак та. Әмма менә шул конкуренцияны, минемчә, әйдәгез сөйләшик, ярлыклар, ясалма шундый гаепләүләр белән пәрдәләмәскә. Тугры эшләргә кирәк, эшебез бергәлекне саклыйк. Хәерле эшләр, гамәлләр бәрабәрендә үзара ярышыйк, хурлашу юлы белән түгел. Инде конкрет, ана безнең сөйләшү секцияда конкрет тәкъдимнәр дә яңгырады. Чөнки чыгышлар арасында төп тема ишетелде. Менә бу традицион мөфтиләребез, имамнарыбыз, ну, искәрмәләр әлбәттә бар, интернет кырына, менә живой журнал, блоглар алып барырга әз игътибар бирә.
Бит беләсезме, хәзер кайбер блогерлар, мәсәлән, йөзләгән мең аларның укучылары бар. Ул бит инде любой газетадан, любой интернет изданиядан да аларга иелүче бар. Без дә шуны эшли алабыз бит югыйсә. Без бит инде имамнар булгач, халык алдында турабыз. Без аларны ияртергә тиеш. Кайберәүләребез бу турында эшли, әмма кызганыч ки, хәтта зур муфтиятларның интернет сайтлары булмау инде гомумән заманавилыкка туры килми. Аны без аңларга тиешбез, чөнки сайтсыз булу зур эшчәнлегебезне күләгәдә калдыра. Халык аларны белми. Шуның өчен инде менә бу тәкъдимнәргә килгәндә һәр динья нәзарәте татар телендә эшләгән мәгълүмати ресурсларны булдырырга тиеш, бигрәк тә сайтларны, газетларны һәм башкалары. Яңа ачылачак Татарстан Яңа Гасыр Планета дигән каналында ислам диненә, дини идарәлек эшчәнлегенә махсус тапшырулар оештырырга, Россия төбәкләрендәге дини идарәләрнең мәгълүматларын тиздән буш эшчәнлеген башлап җибәрсәк, татар иле порталына урнаштырырга, федераль атна вакыйгалары газетасында, чыгып килүче газетасында дини сәхифәсен киңәйтергә, мультимедиа тармагын, видео, аудио, электрон дини әдәбият кебекләрне киңрәк үстерергә, социаль челтәләрдә күпкырлы эшчәнлек алып барырга, үзебезнең эшчәнлекне инде дини тарихи мирасны кулланып киңрәк файда итәргә, аннары инде дини, иҗтимагый, сәяси татар телле газетасын булдырырга, һәм менә бу мәгълүмат кырында эшчәнлекте мәгәр кирилл хәрефләре белән генә түгел, латиница һәм гарәп хәрефләрен кулланып да татар телендә махсус урын бирелгән. Инде киләчәктә бәлкем махсус ислам телеканалында эшләргә, бәлкем аны интернеттан башлап җибәрергә дә була. Һәм соңгысы, менә бу мәгълүмат чараларында дин әһелләре чыкканда араларыннан инде югары квалификацияле, билимле, мәзһәб үзлегеннән хакыйкатьне ачып бирерлек рәвешендә кулланырга. Менә шундый секция булды. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.